Башкалабыз Казанда 9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены башланып китте. Шушы минутларда Россия Федерациясының 39 регионыннан, шулай ук Татарстаннан җыелган кече бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре Тукай районына сәфәргә китте. Ә киң масштаблы чараның беренче көнен ничек узуы турында хәбәрчеләре безнең махсус репортажында. Гыйлем алу, белемле булу халкыбыз өчен хас сыйфатлар. Шуңа да күрәсең 9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын Татарстанның Фәннәр академиясендә ачып җибәрү гайри табигый хәл итеп кабул ителмәде. Киресенчә, Россиянең ерак авылларыннан килгән эшмәкәрләргә дәрәҗәле мәгърифәт учагын күреп китү форсаты чыкты. Чит төбәктә яшәгән татарлар өчен Казан ул кыйбла, терәк. Безне җыеп, безне берләштереп, безне үзебезнең татар икәнне тагында әйттереп, үзебезне татар икәнебезне исбатлап, без инде менә шуны җыелабыз, үзебезнең мәркәзебезгә, һәм шушыннан без шундый уңай тәэсирләр алып кайтып китәбез. Үземнең белгертер идем Татарстанның президентына рәхмәтебезне, барыбызның безнең делегациялан Миниханов Рөстәм Нургали улына. Ул каждый ел чакыра, biz монда танышабыз, киңәшәбез, фикерләр алышабыз, ничек эшлибез, сүзләр инде барлыкка килә, ул бик менә файдалы эшли. Эшен гөрләп барсын өчен бер йодрык булып эшләрлек кешеләр кирәк ди. Шулай ук Нижгар өлкәсеннән килгән Шамил Айсин. Аның хуҗалыгында 45 кеше эшли. Колхоз эшләрендә, торгы эшләрендә килограммнар бар, агачлар ярабыз инде, урманнарда 20 гектар урманнарыбыз үзебезнеке. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең татарлыгын саклау эшендә без татар авыллары эшмәкәрләре хәрәкәтенә таянабыз. Бу эштә аның әһәмияте бик зур дип белдерде Васил Шейхразиев җыенда катнашучыларны сәламләү чыгышында. Елдан ел технологиялар ягыннан зур мөмкинлекләр арта, яңа мөмкинлекләр туры килә. Ләкин алар һәр вакытта финанс белән бәйле. Менә бүгенге көндә безнең эшмәкәрләр үзләренең табышлары нигезендә сатып ала алалармы? Банклар аларга кредит бирәләрме? Өлкәләр ягыннан андый мөмкинлекләр, ярдәмнәр бармы? Менә без күбесенчә аларны җыеп, бер-берсе белән менә шушы аңлатып, булган өлкәләр, банклар һәм шушы эшмәкәрләр арасында яңа үрнәкләр табып, бер-берсенә күчертергә телибез. Төмән өлкәсенең Вагай районыннан да җыенда 2 делегат катнаша. Менә үземнең хозяйствомда хайваннар 10 сыер, 8 сот, сорыклар, кослар озрайым. Бөтенесенә булай өлгереп барып утырабыз. Иптәшем минем эшләйте өйдә, мен читтә өйдә утырмайым. Аусак авылыннан килгән Илшатның кәсебе балыкчылык. Кыш көне үзләрен ел буе ашатырлык балык тоталар да, шуны сатып көн күрәләр. Авылларыбызда без 4 авылдан торабыз. 1,5 кеше. 1,5 кешедән торады. Балык белән яшәйбез в основном. Ел белән ел тиң түгел, быел артык юк. Мактангалык түгел. Биллек 100 тонна алып бер бригада ставайт проткайды. Хәзер андай балык юк. Габделнур Маннапов Теләче районының Олымиша авылыннан килгән. Агростартап программасы нигезендә дәүләттән 3 миллион сумлык ярдәм алып, умартачылык белән шөгыльләнә башлаган. Үзебезнең районда район җитәкчебез Нәҗип Нәкыш ярдәме җитәкчелегендә кортчылык буенча җыелыш үтте. Анда инде пестицидлар сибү, агулар сибү буенча без сөйләштек. Һәр вакыт менә җитәкчеләр белән хәбәрдә булып, авыл хуҗалыгына җитәкчеләре белән хәбәрдә булып эшләргә дигән фикергә килдек. Әлеге чарада кунак буларак катнашкан Фатих Сибагатуллин эшмәкәрлек Россиядә 90-нчы еллардан соң башланды. Аның тарихын язуда без дә катнаштык дип искәртте. 91 елда булды, менә шулай башланып китте, ел башыннан инде. Шушы вакытларда дип әйтергә кирәк. Шушы фермерство аны теге идән барып өйрәндек әле яңадан. Ул өйрәнү безгә бармады. Нижний Новгородтан, Түбән Новгородтан. Ул вакытта немцов ие. Анда зур акча биреп китерделәр Америка фермерларын. Менә безне өйрәтергә дип инде. Без инде үзебездә шушылай итеп оештырып җибәрдек тә, шуннан заншот китте инде авылда. Әйтик инде фермерлар инде беренче чиратта теге җир белән, терлек белән эшләсәләр, аны гомумән эшмәкәрлек дигән әйбер.
90-нчы еллардан соң башлап җибәргән эзлекле эшчәнлекнең нәтиҗәләре бар. Бу хакта рәсми ачылыш тамамлангач башланган дискуссион мәйданчыкларда еш ассызыкланды. Безнең бик күп мактанып сөйләрлек фермерларыбыз бар, ләкин авыл хуҗалыгы азык-төлек продукциясын җитештерү белән берлектән аны бит әле сәүдә сетьләренә хәтлек сатырга да кирәк. Авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү технологияләренә багышланган фикер алышу мәйданчыгында Ришат Хәбипов Татарстанда уңышлы эшләүче крестьян фермер хуҗалыклары эшчәнлеге белән дә таныштырды. Россия күләм азык-төлек конкурсында беренче урын алган Ирек Хамадишин да чыгыш ясады. Катчылык, ягъни инкубаторда бәбкәләр чыгару, үстерү, азык эшкәртү һәм сатуга чыгару. Авыл хуҗалыгы җирлекләрендә кооперация оештыру өчен белгечләр әзерләү мәсьәләләре дискуссион мәйданчыгы Казан кооператив институтында узды. Катнашучылар яшьләрне авылга кайтаручы факторлар, агросәнәгать комплекслары өчен кадрлар әзерләү һәм башка шушы юнәлештәге мәсьәләләр хакында фикер алышты. Сезгә дә рәхмәт әйтәсем килә. Сез биргән сорауларга буйсынып, шушы сорауларга карап, без үзебезнең яңа уку елына яңа программалар әзерлибез. Шулай ук җыен мәйданчыклары кысаларында авыл җирлегендә сыйфатлы азык-төлек җитештерү, Россиядәге татар авылларын үстерүгә багышланган фикер алышулар да булды. Әкиш белән эшмәкәрләр Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә җыелды. Татарлар газетасы 10 еллык юбилеен җыенда катнашучылар белән бергә бәйрәм итте. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов шушы газетаның беренче саны чыккан вакытта сез татар халкын берләштерергә тиеш, аралаштырырга тиеш, халкыбызның бай тарихын, милли байлыгын, мирасын күрсәтергә тиеш дигән иде. Без, Аллага шөкер, шул кыйбладан тайып булмыйча 10 ел эчендә иҗат иттек. Фидакарь эшчәнлекләре өчен газета хезмәткәрләренә Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары да тапшырылды. Мөршидә Җихан, Айзилә Батырханова, Алия Галиуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.